Галимнур әкият ярата. Шуңа күрә әтисе уңа көн сайын яңа әкият алып кайта да инде. Галимнур исә әтисе эштән кайтуга бар эшләрен бетереп, әкият тыңларга әзер булып тора. Әйдә, эш тавык чүпләсә дә бетерлек түгел. Әбисе шулай ди. Тик әтисе эш беткәч кенә уйнарга ярый ди шул. Димәк, өлгерергә инде. Улын көн сайын диярлек әнисе шундый сүзләр белән уята. Тор, улым, озак йоклаган кешенең бәхете ташлап китә. Галимнур бәхетнең ни икәнен белми бит. Күргәне юк аны Галимнурның килгәнен дә киткәнен дә. Менә әбисе килә, шәйләр ишә. Галимнурны песи сыйпагандай аркасыннан сыйпап сөя. Бәпшигем дә бәпшигем дип туктаусыз кабатлый. Тагы бәхетең тауфигың артсын дип тәстәп куя. Әбисе шәй эчкәндә әйтә бит бәхет турында. Әллә шәй эчкәндә килә микән ул бәхет дигәннәре? Галимнур әнисенең шәй янына утырганын гына көтеп торды да соравын бирде. Әнием, бәхет нәрсә соң ул? Әнисе йылмаеп җибәрде дә үзе улына сорау бирде. Улым, рәхәтме сиңа җылы өйдә әниең белән тәмләп шәй эчү? Рәхәт, әнием. Әтием дә булса, тагы да рәхәтрәк булыр иде. Анысы, диде әнисе, инде тулы бәхет була улым. Ә бәхет тулы булсын өчен бик нык тырышырга кирәк. Бәхетне каршы ала белергә дә кирәк. Галимнур шул чак ишектән әтисе кайтып керүен күз алдына китерде. Менә ишек ачылып китәр дә, урам салкыны белән бергә зур тулып кигән әтисе кайтып керер. Болыт кадәр салкын түргә узгач кына ул әтисенең шат йөзен күрер. Урманнан кайтканда гел шулай була, аның кашларын, кирфекләрен ап-ак бәс сырган. Кулында юл капчыгы, бетеп кыш баба инде. Ә капчыкта куян күчтәнәше һәм әкият. Куян күчтәнәше, куян аңа күчтәнәшләрнең төрлесен җибәрә. Үткәнендә шәрә агач ботагының очлары саен тезелгән чикләвек төшләре иде. Шул кадәр дә тәмле булды ул күчтәнәш. Галимнур күпме генә сокларга тырышып караса да, төзәлмәде, ашап бетерде. Һәм әтисенең тагы урманга баруын көтә башлады. Уйларыннан шак аерылып, ул әнисенә тагы сорау бирде. Әнием, әкият алып кайтырмы? Кайтыр, улым, диде әнисе. Әкиятсез урман буламыни? Урманда әкият һәр агач артына яшеренеп тора бит ул. Анда тирәкләр күпме, әнием? Ди малай урмандагы әкиятләрне дә уйлап. Аларның санына гына да чыгып булмаслык. Күп, ди әнисе һәм хәйләкәр елмаеп улыннан сорап куя. Улым, син ничәгә кадәр саный беләсең әле? 10га кадәр, ди малай бармакларын җәеп күрсәтеп. Әнисе шул чак улы алдына бер ак кәгазь битес китереп сала һәм: "Улым, син шушы кәгазьгә 10 тирәкне ясап куй. Алары янына тагы 10-ны, алары янына тагы 10-ны. Урман барлыкка килер, ә мин сиңа җылы сөт савып керәм", дип чыгып та китә. Галимнур инде 10 тирәкне ясап куйды. Тагы 10-ны, диде әнисе. Ә ничек? Сыя алмыйлар иш алар монда. Малай кәгазьнең икенче ягын әйләндерде дә тагы ясый башлады. Әллә ничек кенә аның күз алдына әтисе китеп барган юл күренгәндәй булды. Озын юл иде ул. Малай кәгазь битенең бер почмагыннан өскә таба кыйгачлап озын юлны сызып куйды. Юк, әле кәгазь бите беткәч тә каядыр еракка китеп бара иде. Анда әтисе утырган чана үрәшәсенең ышыгына күренеп калды. Юл башына малай 2 бөек наратны бастырып куйды һәм туктап калды. Нидер күрәсе килгәндәй, дәрәс каршына килеп басты. Урам буена утыртылган тирәкләрнең якындагылары биегрәк, ерактагылары тәбәнәгрәк кебек тоелды. Галимнур кулына кабат төсле каләмнәрен алды. Аңа юл буена 10 тирәк янына тагы 10-ны, тагы 10-ны сыйдырырга кирәк иде. Чөнки әнисе шулай гына урман була диде бит. Әнисе керде. Яңа савылган сөтне сөзгеч ашар чынаякка салды һәм улы янына килде. Галимнур бу вакытта әтисе утырып киткән чананың икенче канатын ясап бетереп килә иде инде. Малай шак кына кәгазьләрдән аерылып, башын күтәргән иде. Карашы әнисенең аллы-гөлле халатына килеп төртелде.
Әнисе исә улының кәгазьдәге урманына төбәлгәндә шулай да матур итеп елмая. Галимнур рәсемен әнисенең кулына бирмәкче булган иде, өлгермәде. Әнисе улын күтәреп кенә алды да идән буйлап әйләнеп китте. Үзе туктаусыз бер сүзне кабатлай: "Бәхет бит ул, бәхет!" Галимнур гаҗәпләнүдән телсез торды. Фәкать әнисе аны идәнгә төшереп бастыргач кына йөзенә тамган тамчының әнисенең күз яшьләре икәнен аңлап алды һәм: "Әнием, ник елыйсың син?" дип сорады. Әнисе исә үзе елмая, үзе елый. "Бәхеттән, улым, бәхеттән" дип янә улын күчеп ала. Уйлый белгәнсең бит, уйлый белгәнсең. Әтиең нәк шул урманда улым, әле ауган кайынны утынга кискәлидер. 6 яшьлек Галимнур үзе ясаган урманда әтисен күрмәде. Шуңа күрә ул бу рәсемен әтисенә күрсәтми торырга булды. Әле ауган кайынны да ясыйсы бар иде. Бүген әтисе никтер озаклады. Инде караңгы да төшеп килә. Малай кабат рәсем өстенә илде. Тырышып кулына балта тоткан әтисен ясады ул һәм баядан бирле тәрәз бузын тыны белән эритә урамны күзләгән әнисе янына килде. "Әнием, әти менә монда ул", диде ул рәсемне күрсәтеп. Әнисенә бөтенләй әллә нәрсәдер булды. Ул шундый шат тавыш белән кычкырып ук җибәрде: "Фәгыйтнур, әтисе, син бит бу!" Әллә әти кайтып җиткәнме дип Галимнур тәрәз пыяласына ук капланды. Тик анда беркем дә юк иде. Рәсемгә караган килеш әнисе һаман сүзен дәвам итте: "Әйдә, кайт инде тизрәк, без сине шундый нык көтәбез." Галимнурга әтисе ул төндә алып кайткан әкиятен икенче көн кич белән генә сөйләде. Ул әкият Галимнурның әтисе күргән урманны ясаган бөек рәссам турында иде. Ул рәссамның тырышлыгына малайның исе китте. Шыршы наратларының һәм һәр энәсен, имән нарат яфракларының һәрбер сырын аерым ясаган ди ул әллә ничә 100 еллар дәвамында. Галимнур әтисеннән ул рәссамның яшен сораган иде. Әтисе серле генә елмайды да: "Эшнең яше юк аның, улым, нәтиҗәсе генә бар", диде. "Нәтиҗәсе?" дип сәерсенеп куйды малай. Чөнки ул нәтиҗәнең дә ни икәнен бик үк аңлап җиткерми иде әле. Нәтиҗәсе бар кешеләргә дә, җәнлекләргә дә яшәү өчен кирәк. Яшәү шарты булган карурман, улым, диде. "Әтием, исемен әйттем ул рәссам сиңа." "Әйе, аның исеме Табигать." "Табигать?" Әнисе гел тәрәзә алдына килеп баса да Табигатьне карап хузурланам ди. "Димәк, Табигать анда, урамда да бар." Галимнур әтисенә башка сорау бирмәде. Әкрен генә урыннан торды да тәрәз аша кышкы урамга күз салды. Анда бар дөнья ап-ак бәскә төрмгән иде. Аның шул аклыкны да кәгазьгә төшерәсе килде. Тик ул аны ничек ясарга белми иде. Төшендә ул Табигать дигән рәссамга эндәште: "Ничек ясарга бу аклыкны?" Аңа әллә кайдан карурманнар артыннан җавап килде: "Кара, күр, яса, яшә." Галимнур инде үзе күренекле рәссам. Әмма шул төшендә ишеткән Табигать тавышы аны гомере буе озатып бара. Кара, күр, уйла, яса, яшә.